Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Бүгінгі вағазыбызда сөйлесіп кетірбіз тылсымдар, бүтилер турында. Тылсым, бүти ол рус тілінде айтканда амулет, талисман турында инде біз біләбіз. Біздің халықта да кішілерде көп таралған бірәр бәлә қазадан сақлау үшін яки күз тиюден сақлар үшін түрлі нәрселер тағалар. Кімдір мойнына таға, кімдір біләзік таба, кімдір үйіне түрлі қауіп қатар келмесін деп аддағалары іле машинаға іліп қоялар. Түрлі шушы амулетлар, талисманларды инде юл фажиғасынан, юл хәләкәтләреннән сақласын деп инде қай бір кіші инде күз тағып қоя, күз тимәсін деп инде һәм түрлі ауыртулар келмәсін деп, ауыртудан сақласын деп, шындай бүтилер, біздің татар тілінде тылсым деп әйтәләр, тағып қоялар инде. Менә бұл нәрселер біздің ислам динінде рөхсәт ителгәнме яки тыйылганмы? Біз моны белергә тиешбез һәм белгәч аңлагач калганнарга аңлатырга тиешбез инде. Иң беренчедән инде мусульманның калбе ул һәр вакытта да Алла субхана ва тааля белән бәйле булырга тиеш. Һәр вакытта да аңа тәвәккәл кылып, андан гына сорап, аңа гына өметләнеп, андан гына куркып яшәргә тиеш. Һәм Алла субхана ва тааля Куръанда да әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтергә куша, "Кулли әйтти." Пәйгамбер саллаллаһу шушы мушрикләргә инде нәрсәдә? "Афараайтум ма тад'уна мин дуниллаһи ин арадани Аллаһу бидуррин хал хунна кашифу бидурриhi ау арадани бирахматин хал хунна мумсикату рахмати Кул хасби Аллаху алейхи ятаваккалул мутаваккилун." Әйтте, сіз қыла торган, ғибадат қыла торган иләһләрегез ди, ягъни мушрикләргә мөрәҗәгать итә инде Пәйгамбер саллаллаһу шушы Аллаһның аяты белән ди. Аллаһ Тәгалә ди, миңа карата берәр зарар, берәр бәла каза җибәрсә ди, шушы иләһләрегез шуны тотып кала алырмы ди? Яки киресенчә, Алла субхана ва тааля миңа берәр хәерлелек, яхшылык теләсә ди, шулай ук шушы яхшылык миңа ирешүдән сезнең иләһләрегез, путларыгыз тотып кала алырмы ди? Шуны Алла субхана ва тааля нәрсә ди? Кул ди, хасби Аллаһ ди. Ягъни миңа барышта да нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә җитә һәм Аллаһ Тәгалә генә ярдәм бирә ди. Һәм аңа гына тәвәккәл кылам. Аннан гына инде ярдәм сорыйм. Менә бу аят нәрсәне күрсәтә? Менә бу путлар дигәндә, менә шушы кеше үзенә таккан тылсымнар, бүтиләр, ул Аллаһ Тәгалә сиңа берәр нинди бәла каза җибәрә икән, ул аны берничек тә тотып саклап кала алмый. Кеше бит инде аз гына башласа, гунахлар бата башласа, Алла субхана ва тааля аңа берәр бәла каза җибәрә, сынау җибәрә. Шулаймы? Хәзер урыныңны бел әле, утыр әле ди. Я авыртып китә, я хәлакәткә шүри, я берәр бәла каза килә, төрле сынау килә. Кешенең гунахлары аркасында Аллаһ Тәгалә үзе теләп түгел, кеше үзенең гунахлары аркасында Аллаһ Тәгалә җибәрә аны, сыный. Һәм менә шушы бәла каза берәр авырту килә икән, Аллаһ Тәгалә тарафыннан аны менә шушы үзенә таккан күзләр дә, агач кисәкләре дә, бүтиләр дә, пластмасслардан язылган берсе дә саклап кала алмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә аятта әйтә, Куръанда әйтә, шушы путларыгыз сезне саклап калырмы ди? Юк ди, менә Аллаһ Тәгалә җитә ди, ул берничек тә инде саклап кала алмый ди. Һәм Аллаһ Тәгалә берәр кешегә берәр яхшылык тили икән, шулай ук шушы путлар дигәнне, шушы амулетлар, талисманнар инде, бүтиләр, берсе дә шушы Аллаһ Тәгалә сиңа җибәрелгән ниъмәтне, хәерлелекне шулай ук тотып кала алмый. Аллаһ Тәгалә җибәрсә, ул сиңа барыбер ирешәчәк, шушы ниъмәт инде. Һәм Алла субхана ва тааля икенче сүрәсендә әйтә, шулай ук Пәйгамбер саллаллаһу алейхи әйтергә куша, "Кул ид'ул-лазина зa'амтум мин дунихи фала ямликуна кашфа дурри анкум ва ла tahwila" ди. Әйтте, ягъни мушрикләргә, кешеләргә, иләһ дип Аллаһтан башка шушы гыйбадат кыла торган путларыгыз сездән зарарны булдырмый калыр алырмы ди? Һәм яки шушы зарарны бүтән кешегә җибәрә алырмы? Бүтән кешегә юнәлтә алырмы ди сезнең путларыгыз?
Һичшиксез юк. Чөнки менә бу зарарны алар берничек тыеп кала алмый. Аллаһ Тәгалә язган икән сиңа бәла каза килергә, авыртыра, һичшиксез син авыртачаксың. Син бернини бөти дә, берни талисманда саклап кала алмый. Менә бу беренче аятлар булып торды. Менә бу шушы бер нәрсәдә инде файдасы булмаганлыгы турында. Шушы бөтиләрнең, амулетларның, талисманнарның. Бу әле карата нәрсәләргә кеше уйлап чыгарган төрле пластмас, агач, җип кисәкләрне, яки тимер анда беләзекләр. Булар берничек тә ярдәм итә алмый. Һәм шулай хадистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Вa'lam анна al-khalq law ijtama'u 'ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak." Әгәр дә белди, кешеләр дә җыелып ди, сиңа берәр файда китерергә теләсәләр ди, алар сиңа ди берни файда да китерә алмас, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә язган микъдарда гына файда китерә алырлар ди. Бу кешеләргә карата, әле кеше дә Аллаһ Тәгалә язган хәтлек кенә сиңа файда китерә ала ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Нәрсә әйтергә инде? Мондай агач кисәкләр, анда җипләр, төрле чылбырлар турында без тагып йөргән. Анда машиналарга куябыз, өйгә куябыз, анда үзебезгә тагабыз, безне саклар дип инде. Ә монда әле кешеләр турында әйтә. Хәт кешеләр бит инде алар саклый ала сине, беренче ярдәм итә ала. Әле шунда да Аллаһ Тәгалә язган хәтлек кенә сиңа файда китерә ала ди. Шуннан артыгын берничек тә файда китерә алмый ди. Һәм шулай ук وَلَا اجْتَمَعُوا عَلَى أَنْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ وَرُفِعَتْ أَقْلَامٌ وَجَفَّتْ صُحُفٌ. Һәм шулай ук кеше җыелып сиңа берәр зыян салырга телиләр икән ди, белди, Аллаһ Тәгалә язган хәтлек кенә зыян салырлар ди. Аннан да артыгын ди, алар сиңа зыян китерә алмас ди. Чөнки ди нәрсә ди? Каләмнәр күтәрелгән, битләр кипкән инде ди. Ягъни тәкъдирдә язылган ди. Шуңа күрә бу кешеләргә карата әле. Кеше сиңа ничек кенә зыян саласы килмәсен, артыгын зыян сала алмый. Аллаһ Тәгалә күпме язган сиңа шушы дөньяда? Шушы кешедән зыян күрә, шуң хәтлек кенә күрәсең, артыгын күрә алмыйсың. Бу безнең Тирмизи җыйнында килә. Сахих хадисләрдән. Һәм шулай Куръанда Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Имран сүрәсенең 26-нчы аятында: "Биядикәл хайр" ди. Барлык хәерлелек, барлык яхшылык Аллаһ Тәгалә кулында ди. "Иннәка аля кулли шәйин кадир." Һәм ул бар нәрсәгә дә кудрәтле, бар нәрсәгә дә инде кеше җитә ди. Шуңа күрә менә бу хәерлелек кеше бит инде аны саклану өчен генә түгел, менә бу амулетларны диек, талисманнарны шулай хәерле әйбер өмет итеп тә ясый. Мәсәлән, бит инде ишетәбез, авызына акча капкан баканы анда өйгә алып кайтып куйсан, бар бит шундый ничек була татар статуэткалар инде. Сыннар инде. Фэншуй диләр инде аны, шушы акчага күмелгән баканы өйгә алып кайтып куясың икән, бу өйгә акча киләчәк диләр. Яки җибәрәләр исеме, шушы исемесне инде 7 кешегә җибәрсәң, бер атнадан байыйсың анда, акчаң арта дип инде. Яки анда акча агачын утыртсаң, акчалы буласың дип, агач гөлләре бар анда, төрле шундый. Кеше уйлый да уйлый, һаман уйлап тора. Әмма ләкин менә шушы хәерлелек ул Аллаһ Тәгалә кулында. Менә бу исемес җибәрүдә дә түгел, агач утыртада да түгел, теге баканы алып кайтып куюнда да түгел, ул бер нәрсә дә бирми. Даже теге баш белән уйлап карасак та әле, шушы аятлар белән түгел, баш белән уйлап карасак, ничек инде теге ниндидер агач яки анда пут дигәне шушы бака буты инде, ничек ул сиңа акча бирә алсын? Акча кирсен өчен сәбәп кылырга кирәк, шулай бит. Кешеләргә кирәк анда. Ничек менә шушы СМС җибәреп кенә сиңа акча килсен, бу бит инде, русча әйтсәк тә идиотизм бит инде. Бу, абсурдная вещь бит инде. Шуңа күрә аятта да әйтә Аллаһ Тәгалә хәерлелек тә Аллаһ Тәгалә кул астында ди. Бер нәрсә белән дә инде бүтән бәйләнмәгез ди. Шуңа күрә менә бу аятлар булды безнең күрсәтә хәерлелек тә, яхшылык та, яманлык та, начарлык та Аллаһ Тәгаләдән. Безгә хәерлелек телибез икән, мал телибез икән, балалар телибез икән, инде яхшылык телибез икән, без анда теләсә инде нәрсәләр тагып өебезгә ташырга түгел, без һәрбер нәрсә ишеткән. Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Раббым бер Аллаһ, миңа мал бирсәң инде, эш бирсәң инде, балалар бирсәң инде дип.
Шулай ук саклауны телибез икән, күз тиюдән, сихердән, бозыклыктан, анда юл фаҗиасыннан, утлардан, төрле җил давыллардан без шулай Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Раббым бераз сакласаң иде дип. Һәм аның инде динебез кушкан сәбәпләрен кулланырга тиешбез. Коръан уку, тәһарәтле килеш йөрү, иртәнге кичке зикрләрне уку, зикр әйтү, менә булар бөтенесе сихердән дә, күз тиюдән дә саклый. Бу теге алар ярамый дип без сакланмаска тиеш түгел, без сакланырга тиешбез, әмма ләкин сакланырга тиешбез Аллаһ Тәгалә күрсәткән, рөхсәт иткән юллар белән. Ничек әйттем, тәһарәтле килеш йөрү, зикрләр әйтү, Коръан уку, булар барысы да безне сәбәп булып тора инде шушы явызлыклардан сакланырга инде. Һәм инде күчәбез инде хадисләргә, Пәйгамбәр саллаллаһу Имам Ахмадның Муслим җыентыгында килә торган сахих хадисләрендә Пәйгамбер Имран ибн Хусейн исемле сахаба әйтә, анна Наби саллаллаһу алейһи ва саллям ра раҗулан фи ядиhi халaqatan min as-safar. فقال ما هذا؟ قال من الوهانة. فقال انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи бер кешене күрә, аның кулында инде шушы бакыр беләзек була. Бакыр беләзек була һәм сорый: ни өчен кидең син моны? Шушы бакыр беләзекне инде. Бу төрле авыртулардан саклар өчен, хәлсезлектән сакланыр өчен инде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә сал аны. Чөнки бу шушы авыртуыңны тагын да арттырачак, хәлсезлегеңне тагын да арттырачак, тагын да син хәлсезлек эшләячәк. Чөнки тагын да әгәр дә мондый хәлдә үлсәң, шушы беләзек тагып, шушы беләзеккә таянган килеш инде. Шушы беләзек мине анда хәлсезлектән, авыртудан саклый дип, шундый хәлдә үлсәң, ма афлахта абадан, бер кайчан да инде уңышка ирешмәссең. Нәрсә дигән сүз инде? Уңышка ирешү нәрсә дидек? Ул җәннәткә керү. Бу хадистан бик күп файдалар чыга. Беренчесе инкар итү. Әгәр дә кешедә начар нәрсә күрәсең икән, син аны насихатларга, вагазларга тиешсең, инкар кылырга тиешсең. Татар телендә дә бар, инкар итү диләр. Вагазларга, насихатларга тиешсең. Кеше начарлык эшли икән, син туктатырга тиешсең. Монда да Пәйгамбер саллаллаһу туктата. Әмма ләкин ул башта сәбәбен сорый, чөнки без кешегә ябышырга тиеш түгел, башта сәбәбен сорарга тиешме. Ни өчен шушы явызлыкны эшлисең? Ни өчен шушы шәкелекне эшлисең? Пәйгамбер нәрсә диде? Башта бит сорады. Ни өчен кидең син аны ди? Башта сәбәбен сорады. Бәлки ул вакытлыча тапкан да киеп куйгандыр инде юалмасын өчен. Шулай да булырга мөмкин. Өенә алып кайтыр өчен. Яки матурлык өчен киергә мөмкин. Монда ул әйтә, ул мине саклый ди, шушы авыртудан, хәлсезлектән, һәм Пәйгамбер нәрсә ди? Сал ди. Әмер итә, вагазли, насихатли, шушы беләзекне салырга. Чөнки бу синең хәлсезлегеңне тагын да арттыра, тагын да көчәйтә, һәм авыртуыңны тагын да үстәячәк ди. Нәрсә дигән сүз? Менә шушы беләзекләр кию, бүтиләр кию инде бу безнең бәла казадан инде сакламый, киресенчә арттыра гына шушы бәла казаның килүен. Чөнки шушы сыннарны, шушы тылсымны, бүтине син тиңлисең Аллаһ Тәгалә белән. Яни Аллаһ Тәгалә син сакламыйсың мине, син китеп тор кырыйга, саклый мине шушы бүти, шушы тылсым, шушы талисманнар, алар мине саклый. Шушы бәла казадан да, күз тиюдән дә, бөтен ашарлыктан да инде. Юл фаҗигасыннан да машинага алып куябыз. Анда өйгә атлагалар эләбез, өебездә тынычлык, хәерлек, иминлек булсын дип инде. Яни тиңли шушы атлагаларынан да җыйна шушы тылсымнарны Аллаһ Тәгалә белән. Аллаһ Тәгалә сакламый, шушы тимер кисәкләре, агач кисәкләре, пластмасс кисәкләре, чылбыр кисәкләре бөтенесе саклый дип. Яни Аллаһ Тәгаләне кирегә куйгач, Аллаһ Тәгалә инде бу яраткан гамәл түгел, ачуын чыгаргач, мине кырыйга куйдың, шушы үзең уйлап чыгарган теләсә нәрсәләрне саклар дип алдым ди, Аллаһ Тәгалә киресенчә моңа бәла казасын да җибәрә, төрле авыр сынаулар да бирә, авыртуын да бирә. Шуңа күрә нәрсә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, шушы авыртуың киресенчә артачак кына ди, капма каршысы. Һәм ди, кыямәт көндә ди уңышка ирешмәячәксең ди, бу күрсәтә
Алла сакласын инде, мондый халәттә үләбез икән, җәннәткә дә кермисең ди, чөнки бит уңышка ирешү, хакыйкый уңышка ирешү ул җәннәткә керү. Һәм бу күрсәтә шулай ук шушы Аллаһны тиңләү, Аллаһны бер дәрәҗәдә кую, шундый путлар белән, шундый талисманнар белән бик зур гынах булуына, уңышка ирешмисең ди. Һәм аятта бар, Аллаһ Тәала Ниса сүрәсенең 48-нче аятында әйтә: "Инналлаһа ла яғфиру ан юшрака бих ва яғфиру ма дуна залика лиман яша" ди. Аллаһ Тәала бер кайчан да ди, аңа тиңдәшлек кылганын, үзен бүтән иләһ белән, пут белән тиң кылганын бер кайчан да нәрсә ди, кичерми ди. Әмма дә ләкин калган гынахларны ди, үзе теләсә кичерә, гафу итә ди. Бу итен беләзек тагу, анда тылсымнар тагу, бүтиләр тагу, шушы Аллаһны тиңләгән була Аллаһ Тәгалә белән. Аллаһны кырыйга куеп. Шундый халәттә үләйкән Аллаһ Тәгалә кичермим ди. Әмма ләкин калган гынахларны, анда Аллаһ сакласын, теге риба, анда зина, караклык, булар бит зур гынах. Әмма ләкин теләсәм ди, Аллаһ Тәгалә теләсә безне кичереп җәннәткә кертергә мөмкин. Яки күпмедер микъдарда газаплап, чистарынганчы шушы гынахлардан аннары җәннәткә кертергә мөмкин. Әмма ләкин Аллаһка тиңдәшлек кылган рәвештә, путларга табынган килеш, путларга бәйләнгән килеш шушы калбыбыз белән үлсәк, тәүбәсез, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ сакласын, мәңгелек җәһәннәмгә кертә. Шуңа күрә әгәр дә без беләбез икән, Аллаһка тиңдәшлек кылып, без тәүбәгә килергә тиешбез. Тәүбәгә килгәч инде Аллаһ Тәгалә инде гафу итә безнең. Һәм Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям икенче бер хадисендә әйтә, шундый ук риваяттә: "Мен тааллака тамима" ди, кем ди, илсә ди, бәйләп куйса ди, тамима, шушы инде тылсым, талисман, амулет, бүти, фәлә атама Аллаһу лаху ди. Монда инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзе дуа кыла. Кем ди шушы тылсымны, талисманны, амулетны илсә, тақса ди, аңа Аллаһ субхана ва тәгалә теләгенә ирештермәсен, аңа шушы хәерлесен бирмәсен ди, дуа кыла Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Карагыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кыла шундый кешегә. Дуа кыла хәерлек белән түгел, ә начарлык белән, нәрсә ди, теләгенә ирешмәсен һәм шушы хәерлелеген бирмәсен ди Аллаһ субхана ва тәгалә. Кем берәрне шундый тылсым илеп куйды икән, Пәйгамбәрбез нәрсә ди, хәерлелеген, тынычлыгын, иминлеген бирмәсен ди, теләгенә ирешмәсен ди. Теләге нәрсә аның? Саклану, шулай бит? Начарлыктан, явызлыктан. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез шушы сакланмасын дип дуа кыла аңа каршы. "Ва ман тааллака вада'a фала вадa'аху Аллаһу лаху" ди. Әгәр дә берәрсе ди, илсә ди, теге була бит әле. Әкәм төкемнең кабырчысы, раковина диләр инде. Ракушкалар инде, күргәнегез бардыр инде, кайбер кешеләр шуны илеп йөри. Ул киң таралган инде, аны кибетләрдә дә саталар, шылбыр белән бергә шундый ракушкалар инде. Бу әкәм төкемнең инде шушы кабырчысы диләр инде. Шул кеше илә инде аңа, теге тынычлык бирсен өчен инде, шулай ук сакласын өчен инде. Һәм шундый кеше кемди илсә ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, шушы инде шушы бүтине дигәндә Аллаһ Тәгалә аңа тынычлык бирмәсен ди. Һәм менә бу нәрсә күрсәтә. Монда беренчедән, икенчесе бара. "Ва ман тааллака тамима фақат ашрака" ди. Кем шушы тылсымны, амулетны, талисманны илде ди, илде, бәйләде, куйды ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, фақат ашрака. Ул Аллаһ Тәгалә тиңдәшлек кылучы булды ди. Ягъни Аллаһны тиңләде ди. Бер дәрәҗәгә куйды ди. Шу битне Аллаһ Тәгалә белән ди. Бу бит куркыныч, ширк кылу, шулаймы? Менә бу хадислардан күренә, кеше ике куркыныч эшли. Беренчесе, иң олысы Аллаһны тиңдәшлек кыла, икенчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның дуасына керә. Пәйгамбәр саллаллаһу дуа кыла шушы кешегә, максатына, теләгәнә ирешмәсен бу кеше ди. Бу кеше тынычлыкта, иминлектә булмасын ди бу кеше ди. Кем менә шушыны тага, кая гына такмасын, машинагамы, өенәме, үзенәме, баласынамы, шушы кеше ди тынычлыкка ирешмәсен ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кыла. Шуңа күрә менә монда ике куркынычлык ята безгә карата инде. Һәм бер сахабадан бер әсәр килә. Хузайф ибн Яман дигән сахаба бер кешене күргәч,
ул кеше кулына шушы җеп таккан була инде. Һәм сорагач шулай ук ни өчен шушы җепне тактың? Мине шушы бизгәк чире ничек була ул? Малярия шундыйрак авыртудан сакласын өчен дип тагып куйдым да инде. Һәм нәрсә ди? Саланы ди, ул сине ди сакламаячак ди шушы җеп инде. Һәм Аллаһ Субхану Тәгаләнең аятын укыды. Ва ма ю'мину аксаруһум биллаһи илля ва һум мушрикун ди. Күбесе ди Аллаһка иман китерәләр ди, әмма ләкин шул ук вакытта ди нәрсә ди Аллаһка тиңдәшлек кылалар ди. Бу нәрсә дигән сүз? Бу безнең хәзерге вакытка да туры килә. Кеше Аллаһка ышанам ди, Аллаһка иман китерә, хәтта намаз укырга мөмкин, ураза торырга мөмкин, хаҗга да барып кайтырга мөмкин, әмма шул вакытта нәрсә эшли? Аллаһка тиңдәшлек кыла. Бу аятта шушы сахабаны, шушы икенче шушы кешегә укыган. Ул бит инде насихат кылаш кардәш була. Кардәшкә килеп әйтә бит, хәтта менә кардәш булып та шундый җеп таккан, шушы авыртудан саклый дип. Бу аят күрсәтә, менә без мусульманнар булып та әле намаз укысак та Аллаһка тиңдәшлек кылуыбыз бар. Бу аят нәрсә ди? Күбесе ди Аллаһка иман китерсәләр дә Аллаһка тиңдәшлек кылалар ди. Аллаһка иман китерәләр, аңа тиңдәшлек кылып ди. Безнең күбебез бар. Хәтта намаз укый торган кардәшләрдән сорыйсың, машинасына элеп куйган анда төрле тылсымнар, бүтиләр ни өчен дип, юлда сакласын өчен мине, юл фаҗигасыннан сакласын өчен элдем ди. Хәтта мусульман булып та шундый нәрсәләр күрергә мөмкин без. Өенә керәсең, дага элеп куйган ни өчен? Менә өебезгә шайтаннар, җиннәр кирмәсен өчен элеп куйдык әле дип. Бу нәрсә шушы аятка туры килә. Ул аны белмичә, гыйлем җитмәү сәбәпле Аллаһка тиңдәшлек кыла. Һәм безнең өстебездә менә шушы бурыч булып тора кешегә аңлатырга. Син Аллаһка иман китердең икән, синең калбең һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә белән бәйле булырга тиеш. Син Аллаһтан сорарга тиешсең шушы саклауны. Син Аллаһ Тәгаләгә өметләнергә тиешсең, Аллаһка тәвәккәл кылырга тиешсең дип халыкны, кардәшләребезне өйрәтергә тиешбез, калбләрен Аллаһ белән бәйләргә. Ниндидер сәбәпләр белән түгел. Тиешенчә Аллаһка гыйбадәт кылсак, аннан сорасак, изге гамәлләр кылсак, Аллаһ Тәгалә һичшиксез безне саклаячак. Менә шушы күз тиюләрдән, сихерләрдән, бузыклыклардан, көннәребезне, йортларыбызны, балаларыбызны иминлектә кылачак. Әмма ләкин инде әгәр дә без инде Алла сакласын инде капма каршысын эшлибез икән, тиңдәшлек кылабыз икән, ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кылды, шуның капма каршысы була икән. Кем элде менә ул күзне күз тимәсен дип, аңа күз тиячәк. Кем элде ат ул мине саклаячак, өемне бәла казадан килү, ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям диде, максатына ирешмәсә, аңа бәла каза киләчәк. Бу бик коркыныч. Уйланырга кирәк, аңлатырга кирәк. Ул тимер кисәге тотып бәрде икән инде. Ул үзендә саклый алмый, ничек ул сине сакласын? Ул элеп куйган безнең бүтиләребез, агачтан булсынмы, таштан булсынмы, алар үз-үзләрен саклый алмый. Үзен сакламаган нәрсә ничек инде ул сине сакласын? Бу бит инде акылга сыймый. Без моны гел сөйләргә, аңлатырга тиешбез кешеләргә. Аштамы, мәҗлестәме, кунактамы, күрештекме, күрәбез икән шундай бер сорарга тиешбез. Ни өчен бу нәрсәне элдең син? Моның сәбәбе нидә? Шуннан соң аңлатып китергә тиешбез. Бәхетне дә, акчаны да Аллаһ Тәгалә бирә. Тынычлыкны Аллаһ Тәгалә бирә. Зыянны да Аллаһ Тәгалә бирә. Шушыны элеп әле Аллаһ Тәгалә киресенчә сиңа бәла каза җибәрергә мөмкин. Аллаһны хөрмәт итмичә, Аллаһ белән калбыңны бәйләмәгән өчен Аллаһ Тәгалә сиңа үз җәзасын бирергә мөмкин. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә инде тәүфик бирсен безгә, аның кушканнарын гына үтәп, аңа гына гыйбадәт кылып, аннан гына куркып, аңа гына өметләнеп, аңа гына тәвәккәл кылып яшәргә, һәм аңа тиңдәшлек кылмыйча, аны яратып, хөрмәт итеп, үзеннән генә яклау, саклау сорап яшәргә насыйп эйлесен инде, шушы хидаяттан, тәүфиктан айырмасын һәм үзенең фирдәүс җәннәтләренә кергән насыйп эйлесен. Субханакаллаһу бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.